Саламатсыз мөхтәрәм телевизор караучы дусларыбыз. Сез НТР каналында сәләтеңне күрсәт тапшыруын карыйсыз. Әлеге тапшыру кысаларында без сезгә сәләтле түбән камалларны күрсәтәбез, ә сез алар арасында иң көчлеләрен сайлыйсыз. Минем исемем Илья Шәйхмәтов һәм без башлыйбыз. Рамис, сәлам. Сәлам. Ничек хәлләр? Аллага шөкер, әйбәт. Әйдәле үзең турында тулырак сөйләп китәле тамашачыларыбызга. Мәсәләләргә Рамис. Исемем. Вот. КВН ярты гомер. Ярты гомер инде димәк. Ничә яшь сиңа бүген? 28. О, яшьтәш. Кайларда тудың, кайларда белем алдың? Түбән Камада тудым. Ну, Түбән Камада тусам да барыбер туган як дип үземне теге мамада шагын дип. Хис итәм инде барыбер, чөнки бала чактан да, үз әти-әниләрдән да, әби бабайларда шунда. Мамадашның кайсы авылы? Түбән яки дигән авыл. Сәлам җибәрәбез. Сәлам. Дә шуннан кайларда укыдың? Анар инде монда Нижнекамскийда политехнический колледжны бетердем дә бетте. Шул техникумны бетергәч заводка электрик булып, Нижнекамскийда яшәүчеләрнең юл шунда инде заводка күбесенчә. Анда инде ничә ел эшлисең димәк? Заводта 8 ел эшлим. 8нче ел була менә. Яз көне 8 ел тулып булачак инде. Син димәк инде хәзер тәҗрибәле хезмәткәр дигән сүз инде. Алай дип әйтсәң дә буладыр инде. Дә шушы заводта эшләүдән тыш күңелеңдә иҗат бар икән, димәк әле син иҗат белән дә шөгыльләнеп өлгерәсең. Соңгы вакытта инде бик теге КВНда катнашкан юк, чөнки бу коронавирус белән күбесенчә күп мероприятияларны яптылар. Шуңа күрә абылай инде килеп чыккан арада тырышабыз катнашырга. Гомумән менә ничек барлыкка килде синдә шундый фикер КВН уйнарга? Синдә ул менә мәсәлән мәктәптә синдә андый сәләт бар идеме? Мәктәптә юк иде андый сәләт. Мин мәктәпне бетергәндә теге уемда да юк иде КВН уйнармын дип. Техникумга укырга кергәч аннары дус малайлар әйттеләр дә әйдә КВН уйнап карыйбыз дигәндә. Ягез шуннан китте, бер көн репетициягә барып килдек тә китте менә һаман 10 елдан артык инде һаман КВН уйнап йөрибез. Шады демәк сиңа шунда. Шады, күңелгә ятты сразу беренче көннән ансый. Нәрсә шадысың менә? Шаярумы, ничектер кешеләрдән көлүме, нәрсә? Кешеләрдән көлүдә рәхәт әлбәттә инде теге в рамках. Әйе. Ну инде сахнәгә чыккач менә кеше синнән көлә, аңардан да инде рәхәт аласың. Кешеләргә шатлык бүләк итәсең. Гомумән менә шушы шаяру тормышта да син шундый шаярумы? Кешеләрдән шаярасыңмы, көләсеңме? Сәхнәдә чыккан әйберен күбесенчә как раз тормыштан алынган әйберләр ул бөтенесе. Әзрәк инде үзгәртәсең дә аны. Димәк, менә шушы мәзәкләрне сез нәкъ тормыштан язасыз. Бөтенесе тормыштан килгән әйбер, самый кызык әйбер тормышта булган әйберләр. Чөнки кеше аны күрә, үзебездә мондый хәл булды дип уйлыйлар да, аңардан көләләр аннары. Кеше бит күбесенчә үз-үзеннән көлергә ярата сәхнәдә күргән әйберне. Менә үз-үзеннән көлсеннәр иде әле дигән әйбер әйтергә кирәк. Алар да көзгө төсле үзләрен күрсәтәсең сәхнәдә, алар үзләрен искә төшерә дә көләләр. Алай тормышта инде үзләрен алып, үзләреннән көлсәң, күбесенең ачуы чыгарга может. Бүген интернетта да бик популяр формат ул жиза дигән, әйме? Бер кеше үзен күрә дә, миндә дә шулай дип шатлана, әйме? Һәм менә КВН тормышы турында сөйләп китәле. Ничек командалар җыела, ничек кайларда фестивальләр уза, менә шуның турында. Сезнең команда бармы бүгенге көндә, Түбән Камада? Бүгенге көндә безнең команда бар, но уйнаган юк. Менә хәзер инде мин үзем КВН уйныйм. Ул безнең Түбән Кама командасы түгел, Чаллы командасы. Алар мине чакырдылар да үзләре белән. Хәзер алар белән Поволжьеда уйныйбыз инде. Центральная лига Поволжье бар. Алар белән менә уйнап йөрибез. Безнең Нижнекамский командасы бар, но катнашкан юк, чөнки менә коронавирус аркасына тагын бер тапкыр әйтеп китәм, инде күп лигаларны яптылар. Уйнарга теге рөхсәт юк. Кеше дә җиргә ярамый бит хәзер теге локдаун булгачына күрә. Чаллылар сине чакырдылар. Сезнең командагыз ничек атала? Черепаха имени Торпеда дип атала. Ул Чаллы шәһәре командасы түгел димәк. Чаллы шәһәре командасы, просто аларның теге спонсорлары дип әйтим инде, Чаллыдагы ниндидер бизнесмен, шуңа күрә алар Чаллыны представляттылар. Безгә бит барыбер кайсы шәһәрне представляттырга кайда акча бирәләр инде шуны. Шунда әзер КВН гына барсын, эш кенә барсын, әйме? Әйе. Димәк, әле ялгышмасам, Түбән Кама нефтехим җәмгыятенең дә үзенең КВН командасы бар. Әйе, Җыелма командасы бар, алар белән дә инде күп кенә лигаларда катнашкан бар. Менә шушы Лига Поволжье, анда Поволжье командалары димәк уйный безнең. Анда уже теге Международная лига Поволжье дип атала, анда инде теге Россиядан гына түгел, җыен теге Прибалтика командалары да килә, Латвия командалары да катнашырга может, Международный советский КВН дип атала инде анда. Ну, төрле командалар уйный.
Бұл уже теге бик высокий лига деп шотлана. Аңардан соң уже Поволжьені жеңсең, уже алға таба уже бірінші каналға ілегерге де бола. Ну, анда Месінің yüzün істе қалдырғы жемағат. Алла берса, қойшанда болса, может барып жетірбіз, енді 10 елі бойы үйрейбіз. Сен ашуын зелебіз демек. Әлі алғышмасақ, біздің тотар юморы да қазір бүгінгі күнде бір ұрында тұрмай бет енді. Мендер YouTube проектлар ашыла, каналлардан ендер топшырулар иғлан етілі. Сен де алғышмасам, шындай бір топшырда қатнашқан едім. Қатнашқан бар, Тотар юморы исен мысыл бүгінгі күнде? Тотар юморы исен. Мен юморист деген шоу еді, как раз біз Қозанға съемкаларға үйрейдір едік. Ну, ауыр тотар тілінде ауыррақ бары-бір. Біз енді тіганда қатнаша башылағаш, көбісінше орысша КВН ойнағаш, рус шуткаларын тотаршаға тәржеме ете башылаған едік, аның бүтін тіге смыслы теряться ете енді. Шуңа көре күлкі болсын үшін олданып тотар тілінде ойлап шығарға керек. Но тотар юморы бар исен, Аллаға шүкір ансы. Көп кіші қатнаша, кішілер қатнашыға келгеш бетінде. Қорарға да бек көп кіші келді, значит, юмор да исен деген сөз еттір. Бұны тотар юмористлар арасында кімні белгілеу өтер едің? Ну, мұнша ташын қызық мұны қорарға мен алар қызық, теге актерка күшлі аларда бұны шыңа көре. Легендар түркім. Легендар түркім, әйе. Ярар, біздің бет тапшыры сәлетіңді көрсет деп аталар емес. Шыңа көре, сенің білен сүйешіп отырдан ғана таш КВН форматында бәлкі бізге бір әрнінде анекдот болмайын ол, нендер мәзәк сөйлеп кетейін де лайсан. КВН форматында деп енді стендап форматында барадыр. Ярар, шулай болсын. Татарша стендапта қатнашқан, шыңа көре аңардан әзірек монологлар бар, татар тілінде. Шыны сөйлеп кетірге. Рахмет. Ғайып етмеше қорағыз деген. Ғайып етмеше қорағыз, потому что көп кіші ғайып еткен бар анды шуткалар үшін. Ну, қызық болса, менің ойлауымша, значит, оправдаться етілген. Шойару ғана, шойарабыз, күлебіз. Тұрмыштан алынған хәл, мені тоже, менен сахнада сөйлеп кеткен еді, менде мені достылар көз алдыңызға кетіргіз, менің әтиянилер үшін дискриминаторлар. Егер де мен тіге үйге орыс қыз алып қайтам екен, алар мені үйден қуып шығарға әзір. Мені көз алдыңызға кетіргіз, апайтам екен, үйге нелер білен таныштырға екі қыз. Все, танышу башланды, мен айтам, әтияни, сәлем, исәнмісіз, мінсі бірінші Зүлфия, ол іші, ол тарта, хаминаны әлігіне бардельдан тартып шығардым. Ләкин бар екінші вариант, мінсі Леночка. Ол біздің мәрібіздің қызы, ол бізні өзіміз білен Майамиға ешірге алып кете. Білесіз менің реакциясын, балақайым, Зүлфия, это что? Алкоголь иси что ли? Добро пожаловать в семью. Самый главный тотар болсын, шуға көре біздің үйде тұрмыштан бетінде. Тұрмыштан, әйе. Урысларға тоже сөйлеген бар, урыслар күлейді міне, ұшықпен тоже. Әлі урыслар біздің Татарстанда яшаушілерген аңлайдыр әлі ма? Әйе. Татарстанда яшаушілерген аңлай. Енді шушы әтияни турында сөйлеп кеткеш, анары Алғатаба менен да сөйлеп кеттім. Әтиянилер генә татар түгел дип, өйдә минем хәтта хайваннар да татар дип, кайсы бер вакытта аяк арасында мәче буталып йөри дә, мәүләр дип эскәрәне, шундый менә мәзәк бар дип әйтәм. Тагын кирәкме? Әйе. Тоже үземнең стендап монологыннан бер мәзәк инде. Мин татар малае булгач, теге урыс кызлары белән танышу авыррак. Шуңа күрә инде таныштым бер Крешин кызы белән. Наташа исемле, әзрәк чыктым аркылы татар телендә белә, әтияниләр белән теге әзрәк сөйләшеп алырга. Өйгә кайттым. Бер мәнне утырам телевизор каршына, теге пульт белән все каналларын переключать итәм, все тыныч. Бер мәнне карыйм, туалеттан чыгып килә Наташа. Кулына тоткан кымган, кухняга әни янына кирип китте, әйтә: "Нәсима апа, вы там рядом с унитазом чайник забыли" дип, плита башына утыртып куйды. Булды, моннан соң Наташаны берсен дә күргәне булмады инде. Бұнысы да тұрмыштан әйе? Бұнысы да тұрмыштан. Әзірек өзгертілген енді, аңды хәлләр теге болмады. Но әзірек теге үземнен қатнаштырып енді, тұрмыштан алған әбіріне утырып етіп. Юмор бетінде ол шулай шүткіні, әр бір пародия нешеке осала бар-бір орттырып жібересің. Әйе, әлбәтті. Юмор да шулай шүткіні өзіңнен істейсің, шүткіні қызығырағын істейсің. Мен қалса, міне күліп ешірге керектір бетінде, бары-бір. Әлбәтті. Тұрмышқа елмайып қорға керектір. Любой ситуацияда, нендегені ауыр ситуациялар болса да, бары-бір, любой ситуацияда бірінде күлерге себеп табарға керек. Ана таба білерге керек. Тұрмышта бек бұлышау. Міне, сен өзіңнің, міне шул самоирония деген әбір турында айттық бет, сен өзіңнен күлесің мұлғымен, сеңа біріншік түрт-түріп айтсайлар, сен шындай дейсілер. Міне, енді тігі урыс КВНда ойнаған деп айтам. Ойындарды қорған кішілер, бүтінісі біледір. Менің обычно анда самоирониядан ғана тұра, бүтін команда менен күлі, менің образ шыңдай. Анда бүтін өйбір міне өзімнен өзім күліден ғана тұра. Сенің үшін бұл нормальный әбір? Нормальный, әлбәтте. Кімніңдір құлағылы, кімніңдір буксиялы, кімніңдір анда әзірек бір көзік кекірірек, андай бірден күле білерге керек. Алайса, тамашашыларымызға нәрсе тілер едің міне топшыру ұзақында? Күліп яшағыз.
Күлеп яшәй белгән кеше бәхетле була дип уйлыйм. Күлү тормышны озлайта диләр Озлайта. җәмәгать. Шуңа күрә күлеп яшик, елмаеп яшик, шуны телибез сезгә барыгызга. Кунакта Рәмис булды. Инде Рәмис өчен тавыш бирәсегез килсә, башласагыз була. Инде тапшыруыбыз әз генә булса да кәефегезне күтәрсә, әңгәмәбез юкка булмаган. Безне караганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Сезнең белән Илья Шәйхмәтов иде. Киләсе очрашуларга кадәр.